жаңалыклар чыгарылышы. Сәнмесез студияда сезне мин Фарида Собиржанова сәламлим. Иңгелек тапшыруның кайбер темалары хакында. Шикле түйіншік табылған сәүдә кварталында бүген яңа гадәттән тыш хәл. Мошенниклар изенә төшә алмыйлар. Мобиль банк аша акча урлау очраклары арта. Полицияга хезмәткәрләр кирәк. Эшкә урнашу өчен нинди шартлар үтәлергә тиеш? Яшелчеләр сату киоскыннан шуп өеменә әйләнгән. Ташланды урын өчен кем җавап бирә? Өлкәннәр белем алырга ашыга. 3нче буын университеты үз ишекләрен ачты. Сәүдә кварталында яңа гадәттән тыш хәл. Бүген шикле предмет турында хәбәр полицияның кизү бүлегенә иртәнге сәгать 7-дә кабул ителде. Үзәк территориясын җыештырганда хезмәткәр чыбыклар күренеп торган шикле пакет табып ала. Исегезгә төшерәм, август аенда сәүдә кварталында шартлаткыч куелу турында 6 тапкыр ялган хәбәр булган иде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Сәүдә үзәгендә эшләүчеләр иртәдән үк эшкә үтә алмады. Сакчылар әйтүенчә, бирдә планлы өйрәнүләр уза. Әлеге информация шәһәрдәшләрне паникага бирелдән саклый да инде. К сожалению, мы не знаем. На работу нас не пускают, мы стоим с утра здесь. А что говорят, почему не? Пока ничего не говорят. Пока информация нам неизвестна. Сәүдә үзәгенә нәрсә дә булса сатып алу максаты белән килүче шәһәрдәшләр дә бирдә ни булуын белми. Нам сказали, не ходите туда. А мы с ребенком ходим на фонтан, там же фонтан есть. Ну и все. Повернулись, пошли обратно. Ишек алды җыештыручылар планнан тыш өйрәнүләрнең ни сәбәпле үтүен үзләренчә аңлатты. Что-то нашли, похоже на в пакете. Шуп заводы янында шикле пакет табып алдык. Чыбыклар да чыгып тора иде. Мобиль телефон да күренә. Башта сакчыларны чакырттык, аннары алар полицияга хәбәр итте. Сәүдә үзәгенә шартлаткыч куелу турында август аенда 6 тапкыр шалтыраттылар. Бомба турында ялган хәбәр таратучыга карата җинаять эше кузгатылды. Эчке эшләр идарәсендә бүгенге хәл турында рәсми аңлатма бирүдән баш тарттылар. Лесен Ханова, Рамиля Алексеева, яңалыклар. Мобиль банк уңайлы, әмма ышанычсыз. Үзләренең акчалары белән өйдән чыкмый гына идарә итүчеләр акчаларыннан колак кагарга мөмкин. Һәр операция турында мәгълүмат алырга өйрәнгән шәһәрдәшләр карталарында акча булмаганын кибеттә генә сизгән. Мошенниклар мобиль банк аша шәһәрдәшләрнең акчаларына хуҗа була. Махсус программа ярдәмендә улар исәп-хисап счетыннан акча салдыра. СМС-информирование. Карта хуҗаларына исәп-хисап счетыннан акча алынуы хакында СМС хат килми. Акча югалуы турында алар банкомат аша яки кибеттән товар алганда гына беләләр. Исәп-хисап счетына смартфоннарда Android системасы торса һәм мобиль банк кушымтасы булса гына кирип була. Мошенниклар тиз арада сизмәсеннәр өчен гадәттә акчаны аз суммада гына урлый. Агымдагы елда шәһәрдә 300 мобиль кураклык очрагы теркәлде. Әлеге сан гел артып тора. Шунысы аянычы чалыда бер генә җинаятьченең дә изенә төшмәделәр. Штрафны вакытында түләмәүчеләр кулга алына. Агымдагы елда юл кагыйдәләрен бузучыларга каршы республикада 15 мең административ эш теркәлгән. Алар арасында 4 мең кеше җәзага тартылды. Закон буенча штраф 60 көн эчендә түләнергә тиеш. Вакытында түләмәүчеләргә штраф күләме 2 тапкыр арттырыла, яки хукук бузучы 15 тәүлеккә кулга алына. Эш суд приставларына да тапшырылырга мөмкин. Полициягә хезмәткәрләр кирәк. Ярчылы эчке эшләр идарәсендә вакансияләр бар. Гәрчә июль аенда Татарстанда хукук сакчыларының кыскартылачагы турында хәбәр ителсә дә, полиция хезмәткәре булып эшкә урнашу өчен нинди шартлар үтәлергә тиеш, хәбәрчебез ачыклады. Кто не знает дядю Степу? Дядя Степа всем знаком. Ранис Хабиров инде 3 ай чаллы эчке эшләр идарәсендә стажировка үтә. Аңа 21 яшь, Түбән Кама нефть техникасы институтын тәмамлаган. Кинолардан карап кына белә идем. Полиция хезмәткәрләре ничек эшли икәннәрен. Хәзер 3 ай дәврендә күбрәк офицерлар өйрәтәләр, күбрәк әйберләрне өйрәндем. Миңа бу профессия ошый. Мин алдагы тормышымны шушы профессия белән бәйләргә телим. Яшьләр стажировка үтә, ә инде чаллы эчке эшләр идарәсендә полиция хезмәткәрләрен эшкә чакыралар. Балык булмаганнар белән эшләү бүлегенә инспекторлар, оператив эзләү төркеменә ЮХИДИ идарәләренә хезмәткәрләр җитми. Татарстан буенча игълан ителгән кыскартулар чаллы гарнизонына кагылмаган. В основном требуется на мужчины. Безгә нигездә армиядә хезмәт иткән 35 яшькә кадәрге ир-атлар кирәк. Офицер вазифасына дәгъва итүчеләрнең югары юридик белеме булырга тиеш.
Полиция хезмәткәрләре җыюның төп сәбәбе буыннар алышыну. Кемдер пенсияга китә, кайберәүләр башка эшкә күчә. Үзләрен полиция хезмәткәре ролендә сынап карарга теләүчеләрне Эчке эшләр идарәсенең шәхси состав белән эшләү бүлегендә көтәләр. Тулырак мәгълүматны экраннарда күрсәтелгән телефон номерлары аша белергә мөмкин. Ләйсән Ханова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Пенсионерлар заман белән бергә атлый. Алар яңа уку елына әзер. Өлкән яшьтәгеләр бүген Сара Садыкова исемендәге концертлар залына җыелды. Бирдә булачак 3нче буын университеты студентлары өчен компьютер, сәламәт тормыш һәм хукук нигезләре курсларына язылу башланды. 3нче буын университеты проекты инде 7 ел уңышлы гына эшләп килә, шушы чорда 7000ннән артык өлкән буын курсларда белем алган. Улы яшьтәге апа-абыйлар бүген абитуриент. Алар укырга керә. Тәнзилә Гәрәева гомере буе төзүче инженер булып эшләгән. 3 ел пенсиядә булганнан соң белем өстәү артык булмас дип курсларга иң беренчеләрдән булып язылды. Пенсионерлар обществосына керергә заявление яздык белән өлкәсем белән икәү бергә. И компьютерный курсларында үтәсе килә, правовые основы дигән дә бар, еще ЗОЖ дигән дә. Пенсионерлар бөтенесе яшь булырга тиеш, сәламәт булырга тиеш и аң белемле булырга тиеш. Мәгълүмати коммуникацион технологияларны өйрәнү буенча Россия төбәкләре арасында Татарстан иң алдынгылар рәтендә. Проектның төп максаты өлкән буын кешеләрен дәүләт порталы хезмәтләреннән файдалана белергә өйрәтү. Шулай ук интернет челтәре аша шәһәрнең бөтен яңалыкларынан хәбәрдар тору. Мин былтыр укып чыккан инде. Менә безнең староста бүген миңа звонит итә, тагы чакырды, менә монда очрашуга үзебезнең группа белән бик теләп килдем менә. Яңадан тагы берәр кружок булса тагы язылыр идем, теләгем бар. Булачак 3нче буын университеты студентларын бүген сәхнәдән Наил Мәһдиев һәм Татарстан бүлеге буенча пенсия фонды җитәкчесе Марсель Имамов сәламләде. Алар 5нче бөтен дөнья чемпионатында компьютер көрәшендә җиңү яулаган пенсионер шәһәрдәшебез Зоя Гауска диплом тапшырды. Өлкән буын өчен укулар шәһәр мәктәпләрендә иртәнге 8-дән 5-кә кадәр оештырылган. Курслар түләүсез. Моңа кадәр укытучылар да дәресләрне бушлай укыткан. Бу елдан һәр мөгаллим дәрес сәгатенә карап хезмәт хакы алачак. Каждый год меняется. Һәр ел сайын уку буенча таләпләр үзгәреп тора. Бу елдан башлап уку сертификаты алганчы барыгыз өчен дә тест узу мәҗбүри булачак. Бүген өлкәннәр өчен бәйрәм оештырылды. Иртәгәдән алар кабат парта артына утырачак. Илсия Валиуллина, Алексей Иванов, Яңалыклар. Җәен яшелчәләр сату урыны булган, ә хәзер чүп өеме. Кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шулай дип шалтыратты. Июль айында булган янгыннан соң комплекста ташландык урын барлыкка килгән. Чүп чардан кем арындырырга тиеш? Хәбәрчебез ачыклады. Наталья Савич көн сайын улын мәктәпкә озатканда Шамил Усманов тукталышы яныннан уза. Бирдә күптәннән чүп өеме тора ди ул. Якын тирә комплексларда яшәүчеләргә чүпнең каян барлыкка килүе мәгълүм. Где-то примерно, может, в начале августа. Август башында, бәлки урталарындадыр, төгәл әйтә алмыйм, тукталышка сирәк йөри идек. Әмма чүп шул вакытта ук тора иде. Мәктәпкә тәрәзәләр юырга йөри идек, бирдә янгын булды. Ай ярым элек бу урында агач үсеп утырган һәм яшелчәләр сата торган киоск булган. Июль айында янгын чыга, ут сәүдә урынынан агачка да күчә. Янгын шул кадәр көчле була, хәтта 50-12 йортындагы 4 фатирның тәрәзәләре ярыла. Әлеге йортка Камстрой сервис идарә итүче оешма хезмәт күрсәтә, алар йорт янын җыештырган. То, что было на территории нашего жилого дома, Торак йорт территориясына кергән чүп-чарны без җыештырдык, калганы башкарма комитет территориясына керә. Моның өчен башкарма комитет һәм Илнар Кибете җавап бирә. Торак эксплуатация участогы директоры сүзләренә караганда, аларга җәяүләр юлына кадәрге газон өлеше керә, ә кибеткә бинадан һәр якка 10 метр җир мәйданы карый. Янган яшелчәләр киоска нәкъ шул территорияда урнашкан була. Кибет җитәкчесе бу сорауны хәл итәбез, чүпне капчыкларга тутырасы гына калды дип белдерде. Говорят, мы только упакованы. Барысы да тутырылган чүпне генә кабул итә. Хәзер мин кешеләр яллыйм һәм чүп-чарны капчыкларга тутырабыз. Якын арада иртәгә яки берсе көнгә бу эшне ахырына җиткерермен дип уйлыйм. Эшмәкәр үз сүзендә торырмы, әлеге вакыйганы алга таба да күзәтәчәкбез. Гүзәл Шихапова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31.
Тагын берничә көннән төгәл итеп әйткәндә 13 сентябрьдә халык республиканың киләчәген билгеләячәк. Алдагы якшәмбе Татарстан президентын һәм шәһәр советына депутатлар сайлау көне. Шул уңайдан Чаллыда көн дәвамында чаралар планлаштырылган. Иртәнге уннан мәктәпләр каршында спорт мәйданчыклары ачыла. Сайлау участоклары территорияләрендә концертлар оештырылачак. Шулай ук мәдәният учреждениеләре һәм яшьләр үзәкләре каршында күңел ачу чаралары үтәчәк. Ә инде кичке сәгать 6-да шәһәрдәшләрне мәйданда зур концерт көтә. Анда татар эстрадасының популяр артисты Фирдус Тимаев һәм Россияның халык артисты Олег Газманов чакырылыр. Алар түгел тырыш чын мәгънәсендә стратег булырга тиеш. Шәһәрдәшләрнең тормыш дәрәҗәсе алар эшчәнлегенә турыдан-туры бәйле. Бүген финанс өлкәсендә эшләүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Шул уңайдан тантаналар сараенда тармакның иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Алар арасында финанс һәм казначылык идарәләре, банк хезмәткәрләре бар. Шәһәрдәшләргә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен мактау кагазлары, рәхмәт хатлары тапшырдылар. Елдан-ел финанс системасы камилләшә бара. Яңа законлар чыга. Заманча информацион технологиялар кертелә. Иң мөһиме, сез, финансистлар, үзегезнең хезмәтегезне югары профессиональ осталык белән башкарасыз. Чаллы ТВ-ны яратам безнең телевизия компания тарафыннан игълан ителгән шул исемдәге бәйге дәвам итә. Анда катнашу шартлары бигъади. Бар идек ВКонтакте шүлтәрендә безнең рәсми төркемдә теркәлергә, легендар брендлар бәйгесендә Чаллы ТВ ролигы өчен тавыш бирергә һәм әлбәттә Чаллы ТВ-ны яратам темасына фотосурәт төшереп безгә җибәрергә кирәк. Тулырак мәгълүматны безнең сайтта күрергә мөмкин. Җиңүчеләрне җомга көне 11 сентябрьдә игълан итәчәкбез. Аларны бүләкләр көтә. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. 14 сәгатьтә көн яңалыклары эфирга чыга. Көн дәвамында республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Бүгенге менә шулар. Мин сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашып торам. Исән-имин булыгыз. Икемеңдә 15 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Предприятие продает аквариум объемом 150 литров для офиса 2015 года выпуска. Телефон 56 15 09. Я родился в Челнах и продолжаю славные традиции строителей нашего города. Вижу, как на глазах вырастают современные жилые микрорайоны и детские сады маленьких челнинцев. Городу 85, но он только молодеет, становится все красивее и уютнее. Люблю Челны. Иду на выборы.